Layış rayonunun Turgay bistesi tüzülgenine 6 yıl. Biri de birinci yurtlarını tırgızganda su bütünlay bulmayım. Mene sonu 2 yılda bistene Tatar Venetsiyası deyip atı başlağanlar. Bula pa bolşu, jurşula malinke. Bu, bıltırgı kadırlar. Uramlarda su rezin itik bilengine yürü tırgan. Bu, bayılgı kadırlar. Biste aşağı aqqan Kayıp kıyılğası yorlarından taşıp, diste yurt işi kaldına su kirdi. Bu yılı su, mına kadar bütünlay yakın kelmegen yurtlarının bokşalarına da jitken. Күтелмәгән хәл булды бу. Киявым сизгән кебек участокны күтәртеп бетон кыйма ясаткан иде. Су шунда кадәр килде. Без елгадан ярагыра урнашкан участок авыш иде. Тигезләр өчен туфрак ташыдык. Су агымы безгә таба килә башлагач, шул туфрак кына куткарып калды. Тургай бистәсендә су басу очрагының соңгысы күпердә быз тыгылып Кайып кыйылгасы ярларыннан чук аркасында иде. Әмма бу бер сәбәп кенә. Икенчесе кырдан агып төшкән кар сулары. Быел су бик күп, чөнки кар күп булды. Һәм әзерләнсәк тә безнең барыбер урыны белән монда коттеджный поселокта су баса. К сожалению, ливневка у нас нет. Кызганышка каршы яңгыр сулары аксын өчен кыюлар юк. Казан янындагы кайбер башка бистәләрдә дә шундый ук хәл. Поселокның хуҗасы ул уйламаган. Кая дөресрәк итеп юллар салырга, чөнки юлларны салганда аларны тигез итеп салырга кирәк. Ә монда шундый җирләр бар. Яз көне мәсәлән, яңгыр яуганда кар эрегәндә сулар тора. Казан тирәләрендә күптән булган авылларны су басу бер хәл. Мисал өчен шул ук әки. Язгы ташуга каршы крәш планы нигезендә байтак эш эшләнсә дә, киндер су елгасы ярларыннан чыгып, бары бер хуҗалыкларга керә. Гомумән коткаручылар быел Казан халкыннан су басу турында 222 мөрәҗәгать кабул иткән. Мондай күренешләрнең төп сәбәбе безнең уйлау буенча шәхси төзүчеләрнең уйланылмаган гамәлләре. Төзүче җир алып, техника йөртү өчен су каналын күмә һәм йөртү. Яз килгәч су каналларда җылып, юлларны, тротуарларны, ишегаларны һәм йортларны су баса. Казан шәһәренең төзекләндерү кагыйдәләренең 52-нче маддәсе буенча яңгыр һәм кар суларын чистарту участок хуҗасы эше булып тора. Әйтик, яңа салмашы бистәсен төзүчеләр дә шулай дигән иде. Что вы хотите, чтобы сделал с паводком, собственно? Бистяны түзүче су баскач нишли ала? Су басу табигый күренеш. Участокларына кирмәсен диләр икән, үзләре канал ясасын. Су агырга җирнең гомумән авышлыгы булмаса, нишләргә? Моңа участок хуҗасы гаепле булып чыгамы? Бу урыннарда төзелеш башлар алдынан геология тикшеренүләре уздырылмаганмы? Бистәләрне төзегәндә нәрсәләр исәпкә алынырга тиеш? Проблема существует довольно-таки давно. Проблема күптәнге акчасы булган кеше җир участогы ала да, бүле дә, сата да башлый. Участокны теләгән җирдән алып булмый, махсус урыннары бар. Нәтиҗәдә Казан тирәсендә менә шундый яңа бистәләр барлыкка килә. Нигездә ул участок Казан җире дә түгел, ә районнарныкы. Участокны саткан өчен аларга яхшы акча керә дип белгеч. Поэтому они только рады продать землю. Шуңа алар җирне сатарга шаткына, ә менә анда башланган төзелешнең сыйфатын күзәтүче юк. Чөнки территорияны төзү проектын аңлый торган шәһәр төзелеше эшеннән хәбәрдар булган белгечләр районда юк. Менә шул сәбәпләр яңа бистәләрдә юл, су агу каналлары кебек инфраструктура булмауга китерә дә дип белгеч. Хәзер менә мисал өчен шул ук Тургайның 2-нче, 3-нче чиратлары төзелә һәм төзүчеләр чарасын күрәчәкме? Канализационные сети, наверное, будем участвовать в программе. Канализация челтәрләрен төзү буенча программаларда катнашырга җыенабыз. Күперне төзүче оешма көзгә ясарга вәгъдә итә. Кар сулары йортларга кермәсен өчен аларны күтәрергә җыенабыз. Нинди ысуллар белән анысы турында уйлыйбыз. Хәзер Дәнисә районнар бистә төзелешләрен контрольдә тотырга вәгъдә итә. Ул арада Казан коткаручылары шәһәр хакимиятенә яңа тәкъдим белән чыгырга җыена. Яңгыр сулары агу каналлары булмаган торак районнарда максатчан программа кирәклекне искәртәләр. Ә шәһәр төзелеше буенча белгечләр яңа бистәләр төзелешен төзелеш министрлыгы контроленә тапшырырга тәкъдим итә. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.